Жол иттік. Лилия Хамитова, мен, Гүзел Уразова. Мәхәббәт йылдызым. Мәхәббәт йылдызым. Ничек әле ул? Язғала, шылтырат хотлар язғала. 80 мең иде, дөресен әйтәм. Гүл. Ömrüm şulay uzar mı gül, seni güne kütüp. Сәлем достар, сіз Жырпыш батылының шоуының широттағы шығарылышын қорайсыз һәм бүгін бізді қонақта Илнар Сайфиев һәм Зарина Хасаншина. Исәнмісіз? Не хәлләрегез? Сәлем, барға сәлем. Исәм Зарина. Сәлем Илнар. Хәйрле көннәр кич. Мөхим түгел. Демәк, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Әйе, менә яз sizge birinci tesir iter mi, sizler mi gümümen tırmışta Zarina? Elbette. Tesir iter de. Tesir bir kod tesir iter. Ben Zarina'nın şekli motor kulmaya şun hal tesir iter. Biz kübürek iratlarga tesir itemiz buğay. Üzümüzge qaraganda. Üzümüzge qaraganda. Siz üzümüzge tesir itip iratlarga tesir itesiz. Ey, şulayrak kilip çığa, nişik dep aytayım, әле бит hamon qıştan da çıgıp jitip bolmay. Hamon da qar yawa degендей, şoňa görä nişikdir tesirler әле başlanmadı. İş küptür indi. Amına iş küp degenden İlnar siz küpmedir vakit көрünmüş yatırdık koyadır. Qorаңgıda şöwlede yerdigiz. Hazır mene başka olqıta başladığız dep aytganda bu нәрсе белән бәйле, ни өчен шулай bu кризис среднего возраста mı? Bu ничек? Bunu ничек аңларга? Кризис среднего возраста. Менә карап тордым читтән һәм яңадан чыгарга булдым. Җырларга булдым. Шәп җырлаганмын икән бит, ничек генә бу? Әйе. Слушай, җырлар бик әйбәт булган икән бит, нигә мин әле җырлайм дип. Сен шаярыгына Дөресен әйткәндә, мин Илнарны тыңлый башлаганда, мин әле гомумән бала чага идем. Мәктәпнең 1нче сыйныфында укыганмын икән. Инде үсеп җиттек, инде biz 30га җитәбез. Илнар һаман шундый. Рәхмәт. Я мотурайып та киткән әле мин әйтәм. Сиңа точно тәэсир итәләр хатын-кызлар. Әлбәттә, иратка хатын-кыз тәэсир итмәсә ничек буласың инде ул? Беләсеңме, тагы ничек булырга мөмкин? Мәсәлән, теге җырчы җырлый да, мәсәлән, соллы итеп, әйбәт итеп, мотор тавышлы аудиторияны яулый. Аннары әзрәк кенә читкәрәк итеп тора, һәм инде менә бер вакытны яшьләр нәрсә эшли микән анда безнең кырда, безнең болында дип. Һәм яшьләрне тыңлый да, бәттәш, әник мин җырлаудан туктадым дип уйлап куй. Илнар, сездә андай булмадымы? Миндә андай булмады. Миндә андай яшьләр өчен мин әлбәттә теге сөенәм. Менә мотор тавышлы Зарина, әлбәттә. Шуның сөйкемле тавышы, үзе мотор, үзе шибәр. Гомумән минем буын дип әйтергә кирәк инде. Минем яшьтәге буын, алар инде сокланып, карап, тыңлап, үстеләр һәм аларның дагын хәзер шундый вакытлары җитте. Алар инде өйләнделәр, бала таптылар, хәлләнделәр. Хәзер алар инде иркенләп ностальгия теге элеккеге җырларны яңаша тыңларга, яңаша ишетергә. Алар инде әлбәттә урысча әйтмешли, с удовольствием, чын күңелдән килергә әзер. Ой, шәп. Шуңа күрә, Алла бирсә, Алла теләсә, апрельдә Пирамида концертлар залында очрашабыз. Әйе, безгә дә бик кызык. Һәм инде менә монда безнең дә ностальгия булырга тиеш, Зарина, сезнең дә инде мәктәп еллары искә төшәчәк. Димәк, әйдәгез, безнең уйнабызга күчик. Birinci turda ekranda türlü sözler barlıqqa kelir. Һәм инде шул сүз кергән, сезгә бары тик җыр юлын әзрәк кенә җырлап бирергә бирсәгез, сезнең исәбегезгә бер балл. Ләкин монда инде төймәгә кем беренче баса, шуннардан беренче сорыйбыз. Монда инде баш белән бер юлы бармаклар да тиз өлгер булырга тиеш. Әйдәгез, беренче сүз. Игътибар экранда һәм гөл дигән сүз. Илнар. Gül gül
Deyip kaldım. Бик яхшы җыр бу. Әйбәт җыр, матур. Гел җырлап торасы килә монда җырны. Ярангül. Җыр бар, ничек кирәк? Әрәстібім минем бернеше. Тәрәс сайын яран гөлүсә. Ал яраннар кебек алсуланам. Бәгыркәем сине күрдисәм. Ал яраннар кебек алсуланам. Бәгыркәем сине күрдисәм. Безне шундый җырдан мәхрүм итәргә тырышкан идегез, ярый әле. Яран гөлне башын Зарина исенә төшерде. Рәхмәт әйтергә кирәк. Ләкин бал Илнарга китә инде. Димәк, икенче сүз. Зарина, баскан икән әйе? Гомерем шулай узармы гел, сине генә көтеп. Ялгызым өстәл янында сунган чәйләр эчеп. Молодец. Күп инде, күп инде. Гомер турында гомумән җырлар Гомумән бик күп. күп. Гомер үтә, нигә үтә? Гомерләр үтә икән ул. Гомер үтә бирсен. Әйе, менә әле бернидә генә. Гомерләр үтә икән ул. Үтә дә китә. Үтә дә китә икән. Никтер гомер Күңелләр генә һаман да нәрсәдер көтә икән. Гомер үтә, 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 үтә. Ансын белмисездер инде, әймсез. Ансы синең җыр. Ансы бигрәк. Ансы синең репертуарына. Юк инде, юк инде, юк Син инде. җавабына белеп чыгардың бу җырны? Юк инде, юк. Бу бит сез теге менә яңа чыккан җырларны бик күзәтеп бармыйсыз бугай. Бу Рамил Закировның яңа җыры. Гафу итегез. Әйе. Без аны тыңлаячак. Мин түгел, Рамил сезне гафу итсен иң мөһим. Исә бергә бер икенче, өченче сүз. Илнар. Дус ишеләрем уйный көлә, мин генә көлмим. Уенында ямен тапмыйм, ни булды белмим. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Ну, кабул итәбез инде әлбәттә. Һәм инде әлбәттә моның өчен бал бирергә кирәк. 2-гә 1 исәп, 2-гә 1 Илнар әлегә әйдәп бара, һәм Заринне беренче булып басты. Әйдәгез, берән инде теге бәлки үзегезнең репертуардан бардыр берән. Әлбәттә, минем Мәхәббәт йолдызым дигән җырым бар. Мәхәббәт җырласам ярыймы? Мәхәббәт дуңгызым ничек ишетмәдем. Мәхәббәт йолдызым. Мәхәббәт Йылдызым. Әйе. Ничек әле ул? Дуңгыз фермасында. Ничек әле ул? Туктагыз. Мин беләм Ник микән. мәхәббәт туктагыз. Мәхәббәт Исемә йолдызы. төшерә алмыйм. Үрмәгелне беләм, менә мәхәббәтне белмим. Гомерем афыгы бик ярак, барасы юлларымызын, яктыртып күңелем күкләрен, кабынды мәхәббәт йолдызым. Зарина, менә сездән Кайчан чыгарам икән менә мәхәббәт сүзе дип. Шулай Ул дип мәхәббәт түгел, ахырда гына була. Шуңа күрә. инде теге 30 ел яшәгәч. Әйе. Йомгаклап куя торган. Менә Зарина сездән бит инде еш сорыйлар. Кайчан дип инде, кайчан кредитыгызны түләп бетерәсез дип. 30 елдан дип бирделәр бит. Шулай 30 елга бирәләр бит инде. Ярар. Ярар. Исәп 2-гә 2. Дәвам итәбез. Хаман мәхәббәт бит әле монда. Мәхәббәт озак булсын. Наз. Илнар, әйе? Наз. Наз. Кас түгел. Кас түгел, наз. Назлы кас. Назлы кас. Әйе. Казлы наз. Наз. Менә мин басуым бастым, мен наз. Бар бит инде сүз кергән җыр. Син дә ди, мине ди шулай ди сагынсаң ди. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә. Җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Менә бит ниһаять
Уф, ярый, үземнең башыма нәрсәдер килде. Гомумән камерада Балны сиңа гына берик мәле. Неужели Сез барып икегез җиттек бер без юлы Назга? җырлап җибәрдек, шуңа күрә без бергә бер икегезгә дә Яхшы. бал бирәбез. Инде сез төймәгә басу турында гомумән оныттыгыз. Шуңа күрә икегезгә дә бер балны бирәбез инде. Димәк, исәп эшкә эшмисең? Шулай 3-кә 3 булсын. Эшкә эш бара бу, ялгышмасам. безгә. Айдагыз давам итәбез. Киләсе сүз. Син, әйе. Син язмышым минем, син бәхетем минем, син өметем минем, иң татлы хыялым. Гениаль җыр. Гениаль җыр. Гениально. Син- Син дигән сүз бик сирәк очрый инде ул. Сирәк кенәме соң бөтен җирдә син. Бөтен җирдә Зәринә син. Бөтен җырда синнән башка. Айдар Галимовсың, Айдар Галимов бер җырга ничә тапкыр синне Син җырсың? минем җанымның яртысы белән. Юк әле аның син. Син генә. Әйе, ничә тапкыр син анда бер санап чыгарга кирәк бу җырда. Анда санасаң бер 30 тапкыр әйтә торган бер җырда. Син миннәр бик күп инде алар. Әйе, Ансыз син да минем булмый. җаным. Димәк, Зәринә сездән Мин гашыйк булганмын икән, шуны да күрмәгән, тоймаганмын. Мин бит сине. Шуны да күрмәгән. мин бит сине хаман. Сине гомер буе яратып, тоймаганмын. Әйе. Эшкә дүрткә эш. Дүрткә Исәп, булса ярый. Дүрткә эш. Давам итәбез киләсе Илнар. Баштан басыйм, аннары уйлыйм дип гән принцип белән. Сөю. Сөюгә безнең сөю мәгънә Музыкасыз бию дип атала бу. Мин бу телен авызына гына. Сөйгеле сыман, нагыга тартылам, күзләреңә карап сагынам. Тара тара тара. Решат Ватуллин репертуарыннан. Ретро җырлардан нәрсә бар? Ох. Ник син Зәринә ретро җырлар дигәч? Илнарга карый. Булайрак, мин бит әле яшь, мин яшьләр җырын җырлыйм, ә Илнар ретро җырлардан нәрсә бар анда? Ну синең репертуарыңда точно бар инде Илнар сөю турында. Сөю, минем гел җырлар сөю турында гына. Әйе, бөтенесе. Гомумән Сөю кергән. Зәринә хәтерләмим. Сөю. Мөһим түгел, без бит инде Зәринәгә бер бал санадык. Санадык бит. Әйе, санадык. Тогда без алга барабыз. Алга барабыз 5-кә 3 исәбе белән. Мишал керә бит. Төш. Муйнымнан дип аталачак. Төшләремә керәсең. Ретро җырга кереп карыйм икән төшләр турында. Әйдәгез. Так, безнең төшләр инде барсың әле. Төшләремә Бер каравың җитә шул. Эшләремә килеп керәсең дә, нигә һаман мине әллә нишләтәсең? әллә нишләтәсең. Төшләреңә кереп җафалыйсың. Нинди җыр булды ул Зәринә? Рафис Калимуллин. Рафис Калимуллин. Әйе. Сиңа бирәбез балны. Алайса шулай. Булды төшләремә кереп әллә нишләтәсең дигән җырың. Абу бел зинһар өчен кермә төшләремә. Әйе, Менә нинди матур җырлар бар. Кермә төшләремә. Мин бит сине. Мин бит сине күптән узаттым. Шул инде. Булды. Разил Абуевалиевның искиткеч шигыренә язылган җыр. Димәк, җавап кабул Зәринә сездән инде кабул ителде Рафис Калимуллинга бер бал. Әлбәттә, Зәринәгә бирәбез. Рафис Калимуллинга һәм сезгә бер бал. Рәхмәт Рафиска әлеге җыр өчен. Икенче турга күчәбез. Икенче турда инде шулай карарга кирәк булачак, ләкин бу турдан да игътибарлырак булырга кирәк булыр. Ни өчен дигәндә, чөнки сез күрәчәксез татар клибыннан бер үзек, дөресрәге бер кадр, һәм шул кадрда ниндидер предмет, ниндидер әйбер, ниндидер җанлы әйбер дә булырга мөмкин, яшерелгән. Һәм сезгә бары тик шул яшерелгән әйберне белергә кирәк булачак. Без сезгә эшне әзрәк җиңеләйтәбез. Әгәр дә инде вариантларсыз авыррак була икән, без инде сезгә 3 вариант тәкъдим итәчәкбез. Шул вариантлар арасыннан бары тик сайлап аласы гына калачак. Димәк, беренче барсыз аңлашылган булса, беренче кадрга, беренче җырга игътибар итик. Гүзәл. Бу инде әйе. Безгә барыгызга да. Аңламадым, безгә җырның исемен әйтергәме? Юк, юк, юк. Ул анда нәрсә тотканмы? Мин сезгә үзем әйтеп бирә алам җырның исемен монда.
бірінде ауырлығы хатırlayayım bu yok. жырны. Келші деп аталады. Келші. Солда ергенлер вакытлары бу. Қолында Әйе. олма бұғаяны Қолында ол нәрсе тұтқан. Олма деп айтасыз? деп ойлаймын мен. Мұнда вариантлар арасында мен сізді шотландыра аламын. Олма жоқ. Әйе. Менә кулында Нәрсе бар. Менә хәзер әйдәгез. Мұнда енді корбыз кисәге, ипи кисәге, яки енді ипи, әйе. радио. Айырыла, еме, екі оши тұрған әйбір, һәм бір радио. Все шул үш вариант қана. Үш вариант. Сізден бірер вариант ішсек. Точно. Яки сен хатırlыйсың ба бұл клипті? Мен хатırlayм. Мен де хатırлыйм. Шуңа күрә Зарина бірінші жауап берген. Ну, қолда Келешек, яннамы? Кулыңны бер, кулыңа. Қолыңны бер қолыма, мәңгі сен деп яшармын, нұр себеп юлларыңа. Біз жырлабай, біз угадываем. Мұнда ипи де жоқ, бұл припев ілішінде. Әліге. Радиода жоқ, корпус кисәге де жоқ. Клипта бар. Мұнда енді тігі, яки кәкірі атып туры тидірге мүмкін. Корбыз кисәге түгіл мекен? Іштәлігін ескет шырға мүмкін. Корбыз кисәге түгіл мекен. Біз вариантны қабыл етеміз. Зарина, сіздің вариант? Yok. Айда Илнар, жауап бер. Илнар бит сюжеті бәлкі хатырдадыр. Мен хатırlayм сюжетін. Нешегірек ол? Ләкин әйтмейм сізге. Анда шәһәр қызы, шулай бит. Шәһәр қызы. Илдар ауыл егеті. Илдар ауыл егеті. Алар әлі бик матур тігей бірде бийлер су ішінде. Солда. Әйе. Соллығына бейлер. Бик матур клип олдырсың әйткенде. Менә шәһәр қызы буларак, аның қолында радио булырга мөмкин. Әншәп корбыз. Әдегіз вариантлар қабыл етек. Яра, корбыз кисәге булсын. Корбыз кисәге. Сіздің? Аның карбутсада радио. Радио деп ойлайсыз. Приемник. Чөнки алар бийләр, әйме солда. Точно радио булгандыр әле ул. Хәзер беләбез. Бу бердә авыр түгел, бары тик безнең режиссерларга бер кнопкага гына басарга кирәк. Димәк, 1 2 3 Әйдәгез. Дөрес җавап. ИП. CBTP юк дидең. CBTP юк дидең. Ниде? Сез бу фикрим буталым. Сез җырлаган өлештә, сез бит җырлар килешек яныма дидегез. Ул сез җырлаган текстта мин ипи дә юк дидем, корбыз да юк дидем, радиода юк дидем, клипта бар дидем нәрсәдер. Димәк, монда инде беркемгә дә үпкәләп булмый. Бары тик гүзәл уразымага гына үпкәләйбез. Минем иштер радиоприемник, кара радиоприемник тоткан кебек күз алдымда. Ул бит ниндидер атмосфера, әйме, авылга кайтасың. Менә шәһәрдә радио тыңламыйсың бит. Авылга кайткач, никтер менә теге антеннасын сузып куеп, чыгарып, нәкъ менә радио тыңлыйсы килә башлый. Икенче безнең биремебез, әлеге турда, бу турда 0-0. Ничия, тигез барасыз. Бу кемнең клибы дип уйлыйсыз? Би шкаф башына мендәрләр, юрганнар, иеп куйган анда нәрсәдер менеп бара. Гомумән, бу белмим, бәлки Заринага якынрак булыр, чөнки ул Мишар җегетләрен ярата. Бу Фирдус Тимаевның Фирдус Тимаевның алыштырмам сине бер кемгә дигән. Калиба. Клипны караганымда юк дөресен әйткәндә. Мин Илнарның вакыты күбрәк хәзер. Шуңа күрә ул клипларны күбрәк карый. Монда нәрсә әби кулына нәрсә менә бу тоткан микән? Анда вариантлар акча, яншыгы, телефон, яки инде конфетлар. Акча яншыгы. Акча яншыгы, Зарина. Алар бит бабай белән шәһәргә китәләр. Акча яншыгы дип уйлыйм мин дә. Аха. Балалар белән, бабай белән китәләр бит шәһәргә баралар. Аха. Шунда инде. Дөрес булса. Димәк, җавап кабул ителде, икегездә бер төрле җавап. Дөрес җавапны ачабыз. Чыннан да анда безнең акча яншыгы. Димәк, исәп 1000-леккә шагыш яшел. Исәп 1-1. Киләсе кадрга игътибар итәбез. Анда инде Зарина бәлки вариантларсыз да әйтер. Бу Зарина, гомумән сез бу кызны белергә тиешсездер дип уйлыйм инде. Карадым, ләкин кулында нәрсә икән белмим. Димәк, Заринаның кулында хот, калькулятор, планшет. Калькулятор. Калькулятор дип уйлыйсыз? Сата бит инде ул. Сез әйтәдегез, ул бит инде жыл буенда сата, калькулятор кирәк бит инде сату өчен. Ничектер теге санада
күпләр акча тупладым дигән бер фни була бит аны, по-моему. Хыял. Хыял. Менә бит мин карагамы бу клипны алса. Еще мен әйтәсең, карамаганса дисең. Дөресме, Зарина, моны сездән сорыйбыз инде. Но белмәйм инде, менә ачсыннар. Сезнең вариант юк булмыймы ни? Вариант була. Калькулятор инде. Шулай ук калькулятор дип белесез. Так что Беренче булып Илнар җавап бирде, шуңа күрә дөрес җавап булса калькулятор аңа балл була. Шулай мени? Калькулятор, калькулятор. Менә бит. Исәп 2-гә 1 Илнар исәбенә. Хәтерлим, Зарина. Дигән шулай дип әйтмәдеңез, мин сразу Мин инде шуңа әйтәм. күрә Зарина бәлки вариантлар Бу клип сызгына. төшкәндә син ишмәдеңме ни? Юк, димәк. Кем төштез монда? Монда ник күрмисең, что ли, бу бит төрек артисткасы. Зарина. Күләсең что ли син Бу мине? Эда Йылдыз. Әйе. Эда бит ул, Эда. Да. Бу клипны мин карадым. Үрмәгел дигән Әйе. җырдан иде. Өченче клип. Монда инде вариантсыз җавап бирергә тиеш. Ихтибар. Әйе. Мин беләм монда нәрсә бар икән. Самолет бу синең. Самолет. Кәгазьдән ясалган. Кәгазьдән ясалган самолет. Мин эзләрмен сине. Эзләрмен. Мин Бу эзләрмен. клипны мин шуны хәтле бүгенге көн кебек хәтерлим. Бер дә үзгәрмәгәнсез, Илнар. Һич. Чәчләр генә әзрәк кенә үзгәргән бугай. Һәм карашлар әзрәк кенә. Караган юк икән әле. Менә ничек кирәк син димәк. шулай Зарина? Син бит әйттең Мин анда миңа. кичкенәрәк ем. Син кичкенәрәк син бит үстем дидең карап. Мин үстем андый җырларны. Тыңлап үстем, тыңлап үстем. Тыңлагансың да, карагансың да әлбәттә. Мин карадым синең. Без әле ул вакытта спокойно ночью малышы карый идек. Yo, бу бит инде искиткеч мотор клип. Эх, менә монда Заринәгә мин әйткәнчә Заринәгә әйтерәсе. Может, бәлки сине Шул. шырый. Әйтеп өлгердең бит, Илнар. Ярар, Әйтеп өлгердең. Әйе, җавапны әйтеп өлгердең. Дөрес җавап әлбәттә инде вариант ачылганчы ук әйтелде. Кәгазь самолетында һәм Илнарга тагын бер балл өстәле. 3-1 исәп. Димәк, безнең әлеге турда сораулар кирәк бетте, кызганыч. 2-3 сорау кирәк. 3-1 исәбе, 3-1 исәбе. Менә Сиңа урын бирәм дип. Мин юк, теге тырыштым синең өчен. Теге турда бит безнең Зарина алдынгырак булды. Менә клиплар дигәннән, Илнар, беренче клибыгыз кайчан төшерелде, ничәнче гасыр иде ул? Гасыр 23 ел элек. 23 ел. 24 ел икән әле. 24. Әйе. Бу беренче клип төшерелде безнең Татарстанда түгел әле бу, бөтенләй гомумән. Бу булды Крым шәһәре. Крым шәһәре булмый, Крымский полуостров. Ярым утравы, Судак шәһәре. Судак шәһәрендә менә беренче тапкыр авыл баласына миңа инде әйттеләр клип төшерергә барасың дип. Инде җырый да ул, Илнар. Сине күрсәм. Диңгез буенда. Авыл малайны беренче тапкыр диңгез күрү бит инде ул. Мин анда бер ай буе клипта төшереп кайттык. Жол иттек. Лилия Хамитова, мин, Гүзәл Уразова. Без мәш килеп анда әйтәм. Анда башка егетләр юк иде. Анда башка егетләр юк иде теге. Илдар да бар я. Илдар да бар я. Илдар Әхмәтов инде ул. Юк. Оператор. Юк. Хакимов. Оператор ди. Юк, Илдар ул аның функциялары күп, ул операторла. Ул бөтенесе дә. Ул бөтен нәрсәне эшли иде. Монофункциональный. Әйе. Зарина, сезнең иң уңышлы клибыгыз кайсы? Иң күп көч түккәне. Түгел, берсен генә сайлап та әйтә алмыйм инде. Беренче клипка килсәк, мәсәлән, ул һаман да минем өчен иң якын клип. Ул без аны 2016 елда төшердек, ялгышмасам. Димәк, Илнар Сайфиевның клибы чыкканнан соң 16 ел үткәч. Шулай буладыр инде, белмим. Соң әйтеп торайш инде. Ул мәктәптә бит әле ул. Әйе, бюджет буенча да менә ул елларга ул бик кыйбатлы клип булгандыр дип уйлыйм мин. Ләкин 5000. Юк. 80 мең иде, дөресен әйтәм. 16 ел өчен зур күп булгандыр инде, әлбәттә. Әти булышты, әтияни булышты. Һәм менә хәзер дә мин аны карыйм, ул хәзер дә ничектер сыйфатлы һәм теге иске клиплар рәтенә кертмәс идем әле мин аны.
Бұлай алсақ, шәһәр белән авыл арасы да мәсәлән минем өчен якын. Шәһәр белән авыл арасы клибы чөнки біз аны үзебезнең минем авылда төшердек. Бөтен үзебезнең авылның матурлыкларын җәй көне Оранын төшермәдегез инде менә. Оранын төшермәдегез инде. Арасын төшермәдек. Арасын төшермәдегез. Юк, төшермәдек ие. Кайтканны ничектер шәһәрендә төшердек тә, авылны төшердек, арасын төшергән Иң кызыгы арасында бит инде. Димәк, җаваплар аңлашылды, вариантлар бөтенсе кабул ителде. Безнең бер генә турыбыз калды. Соңгы турда сезгә экрандагы эмоджиларга, смайликларга карап, бары тик җырны аңларга кирәк булачак. Эмоджи тур, ихтибар, беренче бирим, беренче җыр. Балам, дуга. Бу ниндидер әйбер инде бу. Тимәгә басып шулай җавап бирсәгез уңайлырак булыр. Әйдә. Ниндидер ни инде бу? Сезләренә җавап бир. Дугал әнкәмнең дугалары бу. Әнкәмнең дугалары. Дугаларның күңелемнән югалганы, яклый мине, саклый мине, әнкәмнең дугалары. Ташлама, әнкәй ташлама, мине изге дугаңнан. Ташласаң изге дугаңнан, мин бәхетле була алмам. Әйе, бу нәкъ шул җыр иде. Илнар беренче булып җырлап җибәрде. Сезгә балны бирәбез инде, ләкин икенче ул тимәгә басып җырласагыз. Мин бит Зәринәгә теге беренче турда бит ул җиңгән, икенчесенә мин җигәч, өченче турга инде Зәринәгә икенче ярдәм итәргә. Икенче турда ничектер тигезләргә тырышсагыз да. Әйе. Уңайсыз. Димәк, икенче бирем, икенче җырны белергә тырышабыз. Эмоджилар. Ого. Зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Ким җырлый иде? Зәйнәп Фәргатинова. Зәйнәп Фәргатинова шулай. Зәңгәр булган шитте минем. Әйе, дөрес. Җирдә күктә кая барсам шунда, уем сине белән очраша. Бөтен хыялларым чынга аша. Зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Bütün hıyallarım çınığa aşa. Zəngər qıngıravlar şınlasa. Şəp, malay, mattur jir, iskitke jir. Devam etəbiz, bu bal Zərинəgə buldu, бірге бір. Devam etəbiz. Mınsı bik, bilmeyim, menimşə bik ağır, bəlkə sizgə жеңілірек bulur. Хатлар язмыйсаң, хатларың килмей. Язма, хатлар миңа, хатлар язма. Мында инде үзегезнең вариантта, әгәр туры килсә, без аны кабул итәбез. Мин менә бер бу чөнки барыбер әле дуэт. Дуэт Рамазановларның, Ризат Рамазановлар белән аларның бар язгала, шылтырат хатлар язгала. Монда бит язма ди. Монда менә нәкъ менә язма дигән. Язма ди. Язма миңа хатларыңны. Монда менә ничектер шул ук Зәйнәп Фәргатинованың тагын бер җыры бар, конечно, но дуэт дигәч мин шуларның нин анда хатлар язам сиңа, хатлар язам. Әллә килә, юк. Юк, монда язма. Язылмаган монда күбрәк, язылмаган. Тапшырылмаган хатлар бәлки. Алар тапшырылмаган түгел, алар язылмаган әле. Язылмаган хатлар. Язылмаган хатым. Шулма? Минем иске хатын. Минем иске хатын язылмаган. Язылмаган хатын. Зәринә бирик инде балны, уларның кемнәр икәнен әйтте. Әйе, без моны шулай әйтүдә җитә дип уйлыйм. Зәринәгә 1 балл, Разина һәм Рафина һәм Разил Камаловлар, Разина. Камаловларның бик матур. Тигезләштекме инде без? Монсы инде әйдәгез бераз җиңелрәк. Монсы инде җиңел. Күзләреңә карама. Булай тиргән. Бу нәрсәле бу буйрык инде бу. Бу әйе. Булай тирә. Амасы менә сәлам шулай. Мин дигән аңлата. Гадәттә мин дип язасың да. Нәрсәне ул?
Я деп язасың, ғадеттен. Не бұма? Әйе. Әбіне мұсы бұлай, әміне бұлай нешек? Син. Син қора менің көзлеріме. Қора әлі көзіме, ілі менің көзіме. Қара әлі көзіме, сенде қарайым көзіме. Анда ілі бар екен, сен аңларсың өзіңде. Сіз шылай жырлап қоясыз да, білем бізге нешлерге енді қазір, қойсы қызға бол беріге енді. Қара әлі көзіме. Менде қарайым көзіңе. Анда сөй бар екен, нәқ мына шул, Марат білән Эльмира дуэті. Демек, екігізге де бал бұлды. Келесі бірім. Мұнда мен йұрт. Бұл туған яққа қайту бұғай бұл. Әтті малай хам. Мен қайтам инде ауылыма. Yok ma? Қайтам инде піләш егет янларына. Yok мұнда біткім, мұнда ерлергіне болуы. Әтісі ұлы хам ұнығы мұнда. Олар дуслар деп әйттік. Дуслар. Егітлер алар. Мен алар егітлер. Егітлер. Біз ауыл егітлері, что ли? Дуслар. Біз ауыл егітлері. Біз ауыл малайлары, Рифат Зарипов. Ауыл егітлері болса неше керек ненде жер? Біз ауыл егітлері. Айдар Ғалиевнің. Мен ауыл баласы, ауылым баласы. Біз ауыл егітлері. Айдегіз, Зарина, сіз... Мен ауыл баласы. Тұры келе. Біз ауыл егітлері міне шулай. Ауыл егітлері... Міне нәқ шулай. Фирдос Тимаев ма? Ненде жер? Біз ауыл егітлері. Біз ауыл егітлері. Біз бит ауыл егітлері, арыслан кіріклері, анкен еділінің өнітлері. Біз бұны жырлайдырық әлі шөйлешіп. Бұл зачет деп әйтегенде бірінші болып Зарина сізден шықты. Біз бит ауыл егітлері деген сөз тізмәсі де, күйі де баштан анлары. Тұркеле бит әлің, менекеде тұркеле, анықта тұркеле. Мұнда Заринаны бірінші шықты. Әлбетті Заринеге береміз. Әліге һәм біздің келесі бірім. Шәһәр белән ауыл арасы. Шул инде. Нешек әлі ол? Шәһәр белән ауыл арасында, ике күскәйемнең қарасында, йөгереп бала шағым, күңелемә уйлап қалашағым. Күңеліме уйлап қалашағым. Міне, акапайлына бігірек отыр ендірейді. Хәм сыңғысы. Сенің репертуар. Бая бит көп мәселештік әлігі клип турында. Бик яқын клип турында. Хәм әйдегі сыңғысы. Мұнсы бұз, ұшақ. Бұзда янам, ұтта янам. Уттай бұзда сүнмәс, уттай янмас, неше кәлі? Бұтығы «Русский парень в огне не горит» деген жүр қақшыға. Бұз ұт. Сіз мұны білірге тиіш. Илнар, бұл сенің әйбіріңнен бұғай. Сіз мұны білірге тиіш. Мені әрібітәсім келе ма? Мұнда түймеге басы. Yok, тұқтайлы, бұл сенің бүтәйін. Сенің қайнар құшағыңа кіріп бітәсім келе. Әріт мені, әрітінде, әріп бітәсім келе. Нәқ шул жыр иді ол Илнар әфәнді. Сен біліп әйт? Әйе, бетінде мұнда ойлап қана қарасақ Зариненің бір жыры болғаш. Сізнекі де боларға тиеш бетінде. Демек, енді қазір тапшырубыз оқырына яқынлашты. Енді оқырда біз ғадетті нәтиже асыйбыз. Нәтиже ол біздің ғымуми есеп. Ғымуми есеп 12-ге 9 есебі білән біздің Зарина Хасаншина қызылар жеңді. Біз сізден ғадетті тамашашыларға тапшырының ақырында кішкенегіне тілеклер де іштесібіз келі. Күшін көңілден жеңуші боларақ Зарина әйдәгіз. Барлық біздің қараушы құрметлі тамашашыларға енді ең ізгі тілек ол әлбәтті есенлік саулық, сау сәлемет болығыз.
Шушы матур дөньяларда әле бик күп, бик озак еллар бәхеттә, шатлыктан, мәхәббәттә яшәргә ясын сезгә. Һәм икебезнең дә концертларыбызда күрешергә ясын. Мин шуны әйтмәкче идем, Зарина. Чыннан да искиткеч дуэт булды бу, миңа бик ошады. Хөрмәтле тамашачылар, концертларда ешарак очрашырга, күрешергә ясын, яратып, яратышып, сөйлешеп яшәргә ясын. Минемчә, татар халкы татар җырчыларының концертларына йөрергә тиеш, һәм инде әлеге җырлар белән, әлеге моң белән суарылып яшәргә тиеш. Һәм бу өлкәдә сез дә бик зур өлеш кертәсез. Шулай ук дәвам итәсез. Итегез иҗади уңышлар сезгә теләп калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Инде хөрмәтле тамашачылар, һәм инде безнең катнашучылар, сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Илнар. Бик зур рәхмәт.